Мәгариф һәм мәдәният бүлектәре игълан иткән патриотик акцияны беренче мәктәп коллективы дәүрә күтәреп алды. Был мәлдә белем бирү йорты укучылары өчен тарих һәм туган якты өйрәнү музеена экскурсиялар оештырылды. Улар Хәрбидан залында, Бөек Ватан һугышында, Афган һәм Чечен республикаларында кызу нүктәләрдә катнашкан якташларыбыз тураһында тупланган мәгълүматлар белән танышты. Унан һуң укучылар бүген әрми сафында хәрби хезмәтен үтүче каллаштарыбызга хат язды. Кулдан язылган хатта улар туган як яңлыктарын yetkirде, үзләре тураһында язды, теләктәр теләне. Наши ребята служат и на Дальнем Востоке, в Приморском крае, в Уссурийске, в Калининграде, в Севастополе. Вот сейчас у нас есть 11 адресов. Если среди ваших родственников есть солдаты, проходящие срочную службу, вы можете найти эти адреса и тоже нам принести. Һалдатка хат акцияһына Сибай калаһының төзелеш һәм сервис колледжы студентлары ла ихлас кушылды. Автомеханика бүлегендә белем алучы егет һәм кызлар мәсәлән үзләренең төркемдәше Бәхтияр Байдәүләтовка хат яздылар. Бәхтияр әлеге мәлдә алыс Камчаткала хәрби бурысын үтәй. Былтыр көз армияга алынган һалдат белән төркемдәшләре телефондан аралашып тора, ә бына конвертлы хатты тәүгә язулары. Әлбиттә, ак кагызга төшкән изге теләктәр әрме сафындагы Бәхтияр өчен йылы истәлек буласак диләр улар. Гөлсәрия Билева, Руслан Көмешколов, Роман Корнев, Яңлыктар хезмәте.